туры килә микән инде ул? Төнлә йоклап китә алмыйча интегән. Иртә белән йоклыйсы килә. Хатын-кызларда нинди сыйфатларның үз итәсез? Гомумән, хатын-кызга хас булган бөтен сыйфатны да үз итәм. Шуңа күрә хатын-кыз бит инде ул. Оның сыйфатларына берничек тә йогынты ясарга кирәк түгел дип уйлыйм. Ничек уйлыйсыз, ир-ат хатыннан хуҗалык эшләрендә ярдәм итәргә тиешме? Сезнең гаиләдә монысы синең өлештәгесенме? Дигән күренеш бармы? Әлбәттә, бер-береңә ярдәм итәргә кирәк. Нинди эш ул, иешме ул, уртаклыгы тиеш. Андый бүленешләр юк, кайвакыт өйдә булсам, андый бәхет тәтәсе өйдә булырга, мин ашарга пешерәм, рәхәтләнеп хәтта. Малайлар савыт-сабаюга, кемдер тәртип саклый, кем шүпчеләген түгә. Сез хатыныңыз Альбина белән